Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Абыстай сүзе тапшыруы. Бүгенге чыгарылышыбыз бик җитди һәм катлаулы темага багышланган. Рухи төшенкелек, рухи кризис. Бу мәсьәләгә кагылышлы сорауларга җавап бирер өчен кунакка Миләүшә Стас Зарипованы чакырдык. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, Миләүшә Стас. Алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Инде әйтеп киткәнемчә, шактый катлаулы тема. Бүгенге көн өчен бик актуаль. Диндә булган кеше өчен дә һәм гомумән кризис мәсьәләсе диннән ерак булган кеше өчен дә бик актуаль. Бит инде алар өчен бигрәк тә актуальдыр әле ул. Рухи кризис. Нәрсә ул? Ничек аңларга кирәк аны? Бик җитди сорау. Чыннан да бу актуаль. Хәзерге заманда, чөнки хәзер бик күп кешеләр заманда шул кризис белән яшиләр. Рухи кризис дип әйтәбез инде. Инде мин аны ерактан башлар идем. Аны аңлар өчен, аннан теге бер сүз белән генә аңлатып булмый. Шуңа күрә мин теге ерактан китеп, әзрәк инде кыйса белән бәйләп аңлатыр идем. Кешегә аңларлык булыр өчен инде. Менә безнең теге элекке мин әбидән сорый идем. Менә без кризис дигән сүзне ишеткәч, мин әбидән сорый идем: "Әби, синең тормышында ниндидер кризис булганы бармы?" Әби инде әлбәттә кризис дигән сүзне аңламый, чөнки ул татар кешесе инде 100% урыс телен белми. Әби әйтә иде: "Нәрсә соң кризис?" Мен әйтәм: "Менә бәлки синең тормышында шундый бер период булгандыр, намаз укыйсың килми, гыйбадәт кыласың килми, күңелдә бушлык синең, яки теге тормышның мәгънәсен югалтасың, ниндидер эмоциональ давлениелар аркылы син ничектер үзе югалып калдың." Чөнки безнең әби 3 яшьтән аны әнисе калдырып китә. Чөнки икенче тапкыр кияүгә чыга, бабай башта ала ул кызны инде үзенә, минем әбине, аннары әйтә: "Юк, миңа кеше баласы кирәкми" дип җибәртергә куша баласын. Һәм инде әлбәттә 3 яшьтән бирле үзенең әнисенең апасында тәрбияли, ачлык, бер нинди мәхәббәт дигән нәрсә күрмәгән кеше. Мин шуны аңлатам, әбим әйтә: "Менә шул вакытны, менә хәзер синең менә шул вакытны, ниндидер ачуың, обидаларың, менә шул нинди халәттә син яшәп, ул син кризиска алып барырга тиеш бит инде." Ул фақат үзенең тормышында алга баруын күреп, кияүгә чыга, балалар таба, шул вакытны әби әйтә инде: "Кызым, ди, мин бер кайчанда ди андый хәлдә яшәгәнем булмады ди. Чөнки һәр вакытта да күңелемдә Аллаһ иде ди, кичкенәдән ураза тотканнар, намаз укыганнар, һәр вакытта тәвәккәл бар иде ди. Әнигә каратам, анда бер нинди ачулык бер кайчанда булмады. Кешегә карата, шуңа күрә менә шул аның һәр вакытта да теге ичке күңеле Аллаһ Тәгалә бәйләнеп яшәгән. Нинди генә авыр булмасын вакытлар ди, минем Аллаһым булды ди." Шуңа күрә әгәр дә шул әбинең кыйса историясе белән бәйләсәк, һәм менә хәзерге заманага теге хәзерге вакыт белән бәйләсәк инде, хәзерге заманда кешеләрнең проблемалары нидә, ничек алар рухи кризис кичерәләр? Чөнки Аллаһ Тәгалә белән менә бу илемтә юкка чыгып бара. Менә әгәр дә кеше шул илемтәне һәр вакытта да илемтәдә булып торса, Аллаһ Тәгалә белән барыбер аның нинди генә вакыт булмас, алар була. Кризис ул ничек теге рухи кризис бит инде ул һәр кешедә була. Ул теге идеаль кеше булмый, ләкин ул рухи кризис булса, ул димәк синең алга барырга тагын да яңа юл буларак. Теге возможность роста дип әйтәбез инде, Вот кризис ул кирәк ни өчен? Үсергә. Шуңа күрә ул начар нәрсә түгел. Бит мөселманнарда кризис булмый диләр. Рухи кризис була алмый мөселман кешесендә диләр. Була инде, әлбәттә була. Бүтән кешеләр була. Менә мәсәлән, менә теге әби белән бәйләп сөйләгәндә инде, чөнки аларның тормышында социаль челтәрләре булмаган. Кеше фикере дигән нәрсә юк, чөнки анда һәрбер үзе тормыш иткән, ничектер яшәргә кирәк булган, ничектер балаларны үстергә кирәк булган. Әби безнең бер кайчанда эшләмәде. Ул һәр вакытта гаилә белән балалар үстерде, ирен карады, яза да белмиде. Ләкин шуңа карамастан теге давление общества булмагач, поэтому ул җиңелрәк кичерелик. Үткән инде шул периодларны инде бездә инде хәзер менә бу давление. Бөтен яктан да менә мөселман шундый булырга тиеш, менә гаиләләр шундый булырга тиеш, сезнең фикерләрегез шундый булырга тиеш. Менә шуңа күрә кеше менә шул давление белән яши дә һәм кайсыдыр вакытны менә теге тормышның мәгънәсен югалтып китә инде. Ничек яшәргә икәнен теге асылын югалта дип әйтим инде. Конечно, була, әлбәттә була.
Менә ул рухи кризисны ничек танырга? Физик яктан чагылышлары буламы аның? Физиологик яктан бәлки чагылышлары бардыр. Бәлки минем менә хәзерге вакытта рухи кризисым бардыр, мин аны белмимдер. Әллә кеше һәр вакытта да үзенең ниндидер авыр хәлдә икәнлеген аңлый һәм таныймы? Әлбәттә, аның Аллаһ Тәгалә белән элемтә булса, әгәр дә ул инде теге аның күңеле Аллаһ Тәгалә карт ачык икән, инде әлбәттә инде ул сизә. Менә мәсәлән, намазларны теге ләззәтен тапмый башлый инде, әйеме? Намазларын кемдер калдыра башлый, ничектер теге күңелендә бушлык барлыкка килә, әйеме? Менә анда инде әлбәттә ул үзе сизә, ага, минем ничектер теге кризис башланды, димәк, рухи кризис, димәк, миңа аны хәзер нишләргә кирәк? Миңа хәзер Аллаһ Тәгалә белән күбрәк Коръән укып, зикрләр кылып, тормышымны яңадан башларга кирәк. Яңадан теге, ул бит инде безнең бит йөрәгебез ничек тибә? Менә булай теге аска өскә бит инде. Һәм әгәр дә теге бер ничектер бер полоса белән Бер яссылыкка гына куйса, әйе, ул бит инде үлгән дигән сүз бит инде кеше. Йөрәге туктаган дигән сүз. Шуңа күрә безнең тормышыбызда һәр вакытта да без яки күтәрелеп китәбез рухи яктан, я төшеп барабыз. Яки күтәреләбез, я төшеп барабыз. Ләкин кайбер кеше әйтә, синең иманың зәгыйф ди. Менә мәсәлән, ул тормышның мәгънәсен югалткан. Әнисе үлгән, югалткан, әтисе үлеп киткән, мисал өчен ире ташлап киткән, әйеме, бәлки берәр нинди авырту белән авырту башлаган. Һәм менә ул вакытны ул сизә башлый, ничектер ул Аллаһтан ерагая башлый, әлбәттә, чөнки аның менә шул авырту теге физик яктан аңа авырта, ул рак белән авырта икән, яки эмоциональ яктан ниндидер явызлык эшләде ире там кемдер инде. Әлбәттә, аңа менә ул шундый күңелгә ул менә бит җыелып кеше әлбәттә инде шул тоже кризиска китә ала. Рухи кризиска. Ул Аллаһ Тәгаләне нитә башлый, сүгә башлый. Ничә миңа Аллаһ Тәгалә шуны бирде? Ничә ул миңа шундый имтихан бирде? Нигә ул гаделсез дип, менә шундый аның сомнениялар, сораулар туа башлый ул кешенең. Ләкин аны аңларга кирәк, ул монда иманның зәгыйфлеге түгел. Аңа ул вакытны ярдәм кирәк. Чөнки менә бу боль дип әйтәбез бит инде. Ул бит хәзер шундый халәттә, аңа бик авыр. Аңа ярдәм кирәк. Аңа шул хәлдән чыгар өчен аңа менә шул поддержка кирәк. Мәсәлән, әгәр дә аның янында әнисе булмаса, әтисе булмаса, теге ярдәм итүче кешеләр булмаса, әлбәттә, ул уже әкренләп чыгып китәчәк инде. Шул свою боль будет уходить дип әйтәм. Нишләргә? Кемнән ярдәм сорарга? Әйтик, намазын калдырганны күрәләр ди кешенең, я булмасам да икенче төрлерәк үзен тотканлыгын күрәләр, аңлар һәм әйтәләр, әрли башлар, ачулана башлар, нишләп намазыңны вакытында укымыйсың? Һәм дә тәнкыйтьли башлыйлар. Мондый тәнкыйтьтән бит бернинди файда юктыр. Юк, тәнкыйтьтән файда юк. Әйтәбез, менә безнең мөселманнар инде алар шундай теге, алар шул бер фикер генә бар, синең иманың зәгыйф. Менә синең иманың төште, иманыңны күтәр, әлбәттә, но ләкин менә хәзер ул шул кризистан чыкмаса, ул инде мөмкин вообще башка юл белән китеп барыр. Потому что ул вакытны кешегә бик авыр була. Кеше үз-үзенә ничек ярдәм итә ала бу вакытта? Ну, үз-үзенә ярдәм итә алырга аңа бик авыр, әлбәттә, инде аңар ярдәм, психологик ярдәм кирәк, әлбәттә, яме теге якыннарның ярдәм күрсәтүе кирәк кешегә, потому что үзе генә ул чыга алмый. Это бик авыр. Моңа вот именно вот эта вот поддержка кирәк башка яклардан. Менә алданрак сез әйтеп киттегез, социаль челтәрләрнең дә роле зур дип, җәмгыятьнең давлениесе көчле дип. Социаль челтәрләрсез дә яшәп булмый бит. Җәмгыятькә чыкмыйча да яшәп булмый. Менә бу җәмгыять басымы астында рухи кризиска эләкмәс өчен нәрсә эшләргә? Челтәрләрдән әзрәк карарга. Менә мәсәлән, безнең хәзер бит инде бик күп мөселманнарыбыз яулык сала. Күбесе диннән дә китеп бара, чыгалар инде. Һәм алар аны күрсәтәләр. Менә мин яулык салдым бит. Шуннан да беләсезме, ни өчен күбесе шул хәлгә керә? Чөнки менә мисал өчен мискә бер история Зәйнәп Бариеваның да Бариева буга инде, как бы не ошибиться, инде бер психолог был Крымда инде. Аның шунда бер историясе бар. Бер хатынның ире икенче хатын ала. Әлбәттә, инде бу аның өчен бик авыр. Аны кичерелә, бер хатын кыз авыр кичерә. Хәтта ир кеше аны аңламый, чөнки ир кешенең аның
башка кеше инде ул природа ягыннан, физик ягыннан да, психология ягыннан. Һәм бу хатын-кыз бик каты истерика күтәрә, кычкыра башлый, акыра башлый. Моны ире машинага утыртып, елга буена алып килә. Теге кеше ни ди? Син нәрсә генә әйтсәң дә, мин барыбер үзеңнекен эшлим, синең монда кычкыруың файдасы юк. Бу кычкыра башлый, акыра башлый, ирен кыйный башлый, куллары белән инде. Ире моны кыйный кеше алдында. Анда пляж бит инде. И шул вакытта моның яулыгы төшеп китә, бу кызның. Яулыгы төшеп киткәч, ире кычкыра. Яулыгын төште, кеше күрә, киди. Ул әйтә, представьте, смотрите, как ничек. Ул хатының кеше янында кыйный. Яулык төшеп киткәч, кеше күрә ди. Вот шунда вот противоположный. Һәм шуннан соң бу хатын әйтә, бүтән бер кайчан да киемим ди. Мин яулыкны бүтән бер кайчан да киемим ди. Һәм яулыгын сала. То есть предательствоны, аны предательство буларак кабул итә инде. Һәм яулыгын сала, бүтән яулыгын кими. И менә монда нәрсә барлыкка килде? Ул аны ни өчен салды? Ул аның Аллаһы Тәгалә карата претензия юк. Аның ул вакытны Аллаһы Тәгалә белән элемтәсе шундай уровеньга төшеп китә, чөнки ачу. Әйеме, аның хисләрен таптадылар. Аның менә бу теге гомер буе иренә хезмәт итеп яшәгән, мәхәббәт белән яшәгән. Аның менә бу бөтенсе таптадылар шикелле. Менә бу хатын ир белән мөнәсәбәтне һәм Аллаһ Тәгалә белән булган мөнәсәбәтне аера алмады. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тәгалә күрә аның хәлен, аңлый аның хәлен. Әлбәттә ул аңар ярдәм дә итәчәк. Кем безне аңласын, Аллаһтан башка шулай бит инде. Һәм ире аның өчен ниндидер бер дошман булып калды. Чөнки кеше бит инде алдаларга да мөмкин, калдырырга да мөмкин, нидер авырлыкта китергә мөмкин. Шулай бит ул бит кеше. Менә шул вакытта менә шул араларны һәрвакыт аерырга кирәк. Кеше ул. Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә әгәр дә менә бу хәзерге заманда күп очракта хатын-кызлар яулыкны салалар ирләренә ниндидер ушитеп. Мәсәлән, менә ул мине аңламады, икенче хатын алды, яки мисал өчен намазларын калдыралар шул сәбәпле, яки мәсәлән ирләре әйтә яулыкны салдып, ул ирләренә теге угаждать итәм дип яулыгын сала. Менә шул аларның ниндидер менә шул Аллаһы Тәгалә белән һәм кеше белән арада булган менә бу мөнәсәбәтне аера алмаганга күбрәк шул очрый. Мәсәлән, бер кыз шулай яулык салган иде, шулай ире шулай икенче хатын алган иде инде, шулай салды. Һәр вакытта да үзенең картинасын куя, шилтәргә инде. Һәм шунда ничектер шундый бер ни белән инде уланы. Менә карагыз, менә иренә мөрәҗәгать иткән шикәр. Менә карагыз. Нормально бит. Яшим бит менә. Ә ул аны менә шу иренә ушитеп нәрсәдер дәлилләргә тырышкан. Дәлилләргә тырыша. Менә син мине калдырдың, ә мин менә шулай итәм. Кеше күрсен, менә мин бит синең хатының идем. Менә күрсен, нинди хәзер синең хатының ни дәрәҗәдә, ә ул аны иренә ушитмәкче була. Ә монда бит инде бу бит инде Аллаһ бөтен Аллаһтан безнең тормышыбызда. Нинди генә кыенлыклар, авырлыклар, имтиханнар булмасын, аны бит Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Әйки бирә икән, димәк, аның без бит уйлыйбыз, менә булай булса, минем өчен яхшырак булыр иде. Ә бит инде нәрсә генә дөньяда булмасан, әгәр дә авырлыгы да килсә, начарлыгы да килсә, башта Аллаһтан, ул бит белә, ни өчен безгә кирәк. Ә кеше менә шуны аңлап бетерә алмый. Һәм шунда инде шул проблемалар барлыкка килә инде. Һәм менә шул яулыклар салу дигәндә шулай юк. Монда әлбәттә инде менә мәсәлән, ул менә мәсәлән кешенең инде шундый теге гыйлеме юк икән инде, ул шундый кризисный хәлдә бушлык барлыкка килә, күңелдә инде бушлык, опустошение дип әйтәбез инде. Ул менә интернеттан, Инстаграмдан күрә инде, яулык салган. Яулык салган, кара, яши бит, нормально бит. Аллаһ Тәгалә аңа бит газапламый бит. Димәк, мин дә салсам бернәрсә булмый бит. Шуңа шулай иттереп, теге монда инде әлбәттә инде ул вакытны кешенең теге рух иманы, зәгыйф гыйлем алу кирәк, чөнки күбесе менә дини гыйлем алмыйлар, ә психологик гыйлем алалар. Менә шул психологик гыйлемне беренче урынга куялар. Хәтерләсез, мугтазилитләр, алар акылны, разум Коръәннән өстенрәк куйдылар. Менә акыл. Монда инде хәзерге заманада инде шәригатьне калдырып, психологияны беренче урынга куялар. Менә шул психология белән теге кызыгып китеп,
Көбесе менә шулай мин үземне ярата, миңа ни кирәк, дип Аллаһ Тәгалә әле шундый кызык мәсьәлә килеп чыкты. Бер хатын шулай ук ни ди, мин ди үзем килмәкче булам дингә ди. Менә хәзер салам яулыгымны ди, и үзем аңлап ди, осознанно яулык бәйлисем килә ди. Вот. И шулча шундай сорау туа. Ну, осознанно дигән нәрсә бит ул үзебездән тора бит. Но менә син осознай, менә чыннан да Аллаһ Тәгаләнең фарызы, Аллаһ Тәгалә кушты, име. Вот юк, менә мин салам да үзем киләм ди инде. Менә монда шулай бушлык кешенең күңелендә гыйлем юк. И шуңа күрә кеше менә ниндидер башка юлларны эзләп үзенә ничектер теге менә мин хәзер менә бу юлларны сайлыйм, менә мин яулыгым салам, и менә минем хәзер күңелем башкача, теге тормыш итәм, күңелем ничектер тулайчак, как бы теге эчке внешний дип әйтәләр безне ресурслар белән тутыралар инде. Чөнки менә мин яулык булгач мин бии алмыйм, яулык булгач җырлый алмыйм. Вот. Тегендә бара алмыйм. Ә менә минем бит дөнья нитәсе килә нәрсәле? Дөнья күрәсе килә. Мин бит бөтен кеше шикелле яши килә, мине биисе килә, җырлыйсы килә дип, шулай итеп теге тышкы яктан үзләренең бушлыкларын тутыралар. Анда бушлык. Инде һәм ул шул бушлыкны тутырырга тырыша. Нәрсә белән тутырсак дөрес була? Гыйлем? Әйе, иң башта гыйлем. Кешегә гыйлем кирәк, ансыз әлбәттә булмый инде. Дини гыйлем инде. Һәм инде менә шул һәр вакытта да күңелебезне Аллаһ Тәгалә белән бәйләргә, дәки менә шул рухи без бит инде әйтәбез, менә кеше бит инде ул менә бу стаканчик, аның күңеле менә шул сау. Әйе. Ул бит инде менә бу суны эчеп бетерәм дә бушы бит инде ул. Менә кешенең күңеле һәр вакытта да ул төрле хәлдә була. Ул һәр вакытта да тулып тормый. Онлай була алмый. Ул инде яки бушый әзрәк инде, яки тула башлый. Ә инде менә теге полностью бушаса инде күңел, ул рухи ягы инде, ул әлбәттә инде опустошение дип аталабыз. Бушлык барлыкка килә. Аннан арту торырга бик авыр була. Шуңа күрә менә күпме бар икән, Кими башлауга әзәзләп әзез намы торырга инде, зикр кылып, Коръәннәр укып, лекциялар тыңлап. Әлбәттә, ул барсы да менә шул әкренәп шул рухи якны байыта бара. Без менә хәзер әле әйтеп киттек социаль челтәрләрнең йогынтысы турында. Яулык салуны модага әйләндереп, берәү артыннан ияреп, я булмаса берәүләрнең бу әйбере бар, минеке юк, берәүләрнең теге әйбере бар, минеке юк. Менә хаҗга баралар, мин бара алмыйм дигән шундый чагыштыру аркылы килә бит инде ул рухи кризис. Ләкин бит рухи кризис социаль челтәрләре булмаган кешеләрдә була ала. Ул чиракта каян барлыкка килә. Ул беркемгә кызыкмый, бер нәрсәгә иярми. Ул яулыктан да иярей, хатын-кызны әйтәбез бу чиракта. Намаз укыйсы килми. Тәмен тапмыйм ди. Бу чиракта нәрсә белән бәйле һәм ни эшләргә? Ну, монда инде нишләргә дигәндә, бу кешенең үзеннән тора бит инде, опять-таки теге нинди кризис икән ул. Бәлки аның тормышына карата ни югалткандыр ул, теге смысл. Бәлки аның теге ни өчен яшәгәнен аңламыйдыр кеше. Нәрсәгә бу дөньяга килдем? Нинди минем мондагы теге предназначение дип әйтәбез инде, да? Бәлки шуны аңламыйдыр. Әлбәттә инде ул аның намазга да теге омтылышы аның хәтле көчле булмый. Менә теге намаз дигәндә инде мин шундый бер кыйса китерер идем. Гайса заманда, Гайса вакытны, Гайса алейһиссалам инде хәзер килә икән, жул бара икән инде. Һәм күрә бер кавым. Алар гыйбадәт кылалар. Гыйбадәт кылалар һәм булардан сорый. Сез намазны ничек укыйсыз? Ни сәбәпле? Без Аллаһның жазасыннан куркабыз, җәһәннәмнән куркабыз, шуңа күрә намаз укыйбыз дип әйтә ди. Һәм Гайса алейһиссалам буларга дөрес түгел дип әйтмәде. Ул аларны калдырып китә һәм алар белән калмый, ул кавым белән. Бара үзен җулын дәвам итә һәм шунда инде тагын бер кавым күрә. Алардан сорый: "Сез намазыгызны нигә укыйсыз?" ди, "Ни сәбәпле?" ди. "Без ди җәннәткә керешен укыйбыз" ди. Гайса алейһиссалам пәйгамбәребез бер ни әйтми, дөрес түгел дип тә әйтми инде, дәвам итә җулын, калмый. Һәм китә, дәвам итә җулын һәм тагын бер кавым күрә. Өченче кавымны алар намаз укылар, ни сәбәпле укыйсыз ди инде.
Biz de Allah'ı Teala'ны yaratабыз de. Allah'ı Teala'ны yaratқанга күрә biz гыйбадәт кылабыз de. Һәм ул шул кавым белән кала. Һәм монда сорау туа. Нишен Айса алейһиссалам бер сүз дәшмәде? Ике очрактаймы, ләкин шул алар белән калмады. Чөнки менә бу ике безнең уровень намазларыбыз, гыйбадәтләребезне, бу дөньяда яшәүләребезне җәһәннәмдән куркып яшәү һәм җәннәткә керер өчен яшәү, алар кризисный. Икесе дә. Ни өчен? Чөнки җәһәннәм дигәндә ул ничек без яшибез? Мәсәлән, куркып яшибез, шулаймы? Нәрсә ул курку халәте менә? Борчылу белән бәйле бит инде. Һәрвакыт ниндидер борчу хисе белән яшәү. Әйе, син борчыласың. Менә шундый хәлләр булганы бар, кайчан кеше җәһәннәмгә курку белән яши, ул һәр вакытта да борчыла һәм мин ди начар мөселман ди, минем гынахларым күп ди. Менә мин теге һәр вакытта да теге тревога белән яши, борчылу белән яши. Шулаймы? Һәм җәһәннәм дигәндә, ул бит беләсезме, ул бит әле каядыр ерак, ул бит әле күренми, ул бит әле теге тотып карап булмый бит әле. Шулай бит, мәсәлән, газга пешерсәң, барман яурта, ой, яурта дисең. Менә җәһәннәмдә тагында катырак дип әйтә аласың бит, әйме? Ләкин ул авырту бит бит. Шулай бит инде. Һәм тапет онытылып китәсең ул авырту турында. Менә җәһәннәмдә шулай, син аны әле тотып карамадың, ул әле каядыр ерак, һәм менә бу курку хисе, ул сине бер урында тотып тора. Синең рухи як байлыгын күбәйтми. Ул как бы останавливает, туктата, барьер шикелле булып тора. Ул кешене үстерми, һәм ул кризиска китә. Икенче җәннәт буларак, ул инде теге нишекеллек, торговый отношение шикеллек инде. Мин сиңа Раббым белән намаз укыйм, гыйбадәт кылам, ә син миңа җәннәтеңне бир. Һәм шул вакытта бер вакыт бер кызымны сорадым, мин әйтәм, мин җәннәткә керүче намаз укыйм да инде, гыйбадәт кылам да инде. Мин әйтәм, җәннәт булмаса? Әгәр дә Аллаһ та җәннәтне яратмаган булса, Нишләгән булыр идең? Син гыйбадәт кылмас идеңме? Бу инде менә бу Аллаһты танымау дип атала, һәм бу булып чыга. Без җәннәткә омтылабыз, опять ашар өчен, эчер өчен. Шулай бит инде. Менә безнең заманда без теге дингә килгән еллар бит инде алар. Күптәнге еллар бит инде алар 90 ничәдә булып чыга әле ул? Хәзер әйтәм. Так, 96лар булып чыга бит инде. Анда инде менә бу бүтән мәчетләрдән теге ул вакытны инде җәһәннәм дип сөйләр иде. Менә җомгага барасың, име җәһәннәм яки ирләр. Җәннәт менә бер онытмыйм мин ул вагызны, име Нурулла мәчетендә инде. Ирләр, сабыр итегез, түзегез, сезгә җәннәт Аллаһ Тәгалә бирәчәк, һәм анда гүри кызлары. Менә шуның өчен теге менә или җәннәт, или җәһәннәм, менә ике уровень иде, әйме? Һәм менә без шул уровньда яшәдек. Менә мин тоже тормышымда башта җәһәннәм дип яшәдек, курку хисләре белән инде, әйме? Алга барыш булмады. Без ул кризиста булдык. Җәннәт дип яшәдек. Анны пока менә ирем бер китап тапмады, Аль-Бутыйның китабы бар гарәпчә инде, ул аны тәрҗемә итә башлады. Әйтә, бу бит дөрес түгел, без яшибез ди. Без бит җәннәткә керешен түгел, Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәт аркылы гыйбадәт кылырга тиеш бит инде. Шулай бит инде. Вот. Бу бит инде чыннан да кризис, чөнки алга барыш шулай юк. Чөнки җәннәт ул шулай опять ерак, әле кайчан анда керәсең, син аны күрмисең дә, чөнки укып кына, нитеп кенә бит инде. Шуңа күрә анда инде безнең ниятебез нинди булырга тиеш? Җәннәтне Аллаһны күрергә дип. Ният бит алай түгел, җәннәткә керергә, анда тәмле итеп ашарга, эчәргә. Менә бу ике уровень алар кризисны. Менә без анда син рухи яктан әлбәттә аны үтә бөтен кеше. Глам туктап калмаска. Бөтене бер шуның аркылы үтә. Вот. Глам туктап калмаска. Иң үстерә торган, рухи якны үстерә торган уровень ул безнең Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәт аркылы. Менә мин бу дөньяда яшим, гыйбадәт кылам, чөнки мин Аллаһты яратам. Раби Галәдәви шулай ди, сез ди Аллаһтан яратабыз дип әйтәсез ди. Юк та, сез яратмыйсыз ди, чөнки сез ди яраткан булсагыз ди, сез ди гынахлар да кылмас идегез ди. Сез ди һәр вакытта да Аллаһы Тәгаләгә омтылыр идегез ди. Ләкин сез алдалыйсыз ди.
Шуңа күрә менә бу кризиска эләкмәс өчен, аны бөтен кешеләргә инде без инде менә шул юлны сайлыйбыз. Аллаһы Тәгаләгә мәхәббәт аркылы. Менә Рабига Ләдәви ул шундый мәктәпне барлыкка китерде. Менә Хасан Басри ул теге ир кешеләрнең мәктәбен кылды, нитте инде, создавать итте инде, барлыкка китерде. Ул курку халаты. Теге курку, чөнки ирләргә аларга теге барыбер ирләр җаваплылык, все-таки теге куркулык. Рабига Ләдәви хатын-кыз буларак шундый мәктәп барлыкка китерде. Ул инде анда менә шул мәхәббәт, Аллаһы Тәгалә карата мәхәббәт. Инде әлбәттә без бөтенебез беләбез, кешедә шундый ике канат булырга тиеш. Бер канаты ул өмет белән һәм курку белән. Менә бу ике халат. Ләкин менә бу өметтә, менә бу безнең бер канатыбызда өмет белән ул мәхәббәт белән бәйле. Чөнки мәхәббәт булмаса, Аллаһка карата өметтә булмый. Шулай бит инде. Чөнки син Аллаһтан яратасың, синең мәхәббәтең көчле, шуңа күрә син беләсең, иншалла Аллаһ та үзенең рәхмәтеннән ташламый. Җәннәткә керергә Аллаһ та рәхмәтеннән генә тора. Җәһәннәмнән котылыр өчен Аллаһның рәхмәтеннән тора. Менә булар белән нәрсә йогынта ясый? Мәхәббәт. Шулай бит, ул бөтен нәрсәне каплый. Мәхәббәт булса Аллаһ Тәгалә карата, анда инде аны рәхмәтенә карата теге шундый көчле уверенность була. Шуңа күрә менә бу бер канатыбыз безнең мәхәббәт һәм өмет, икенче канат курку. Ләкин бу куркуны дөрес аңларга кирәк. Менә әйтик, кызларыбыз дөрес аңламагач, шулай рухи кризиска китәләр. Бу ничек аңларга? Без әйтәбез бит, Аллаһтан курку богобоязненность, да? Фаттaqu иттaqu дип әйтәбез. Менә бу нәрсәне аңлата. Күп кеше аны курку халатын тегемне куркырга, Аллаһтан куркырга диләр. Аның җәзасы бик көчле. Аның куркырга кирәк. Менә теге бөтен гамәлләрне куркып кына эшләргә кирәк дип әйтәбез. Ләкин бу сүзне дөрес аңламыйлар. Чыннан да ул Аллаһ та ничек инде, Аллаһ та безне яратты, бу дөньяга китерде, бу дөньяның матурлыгын безгә бирде, әйеме? Көч-куәт бирде, ашарга ризык бирде. Ничек аннан куркырга? Шундый хәл куркыныч, что ли? Шулай бит. Ул бит куркыныч түгел. Ул бит безне яратты, димәк, ул бик матур, ул бик теге мәрхәмәтле, шәфкатьле. Коръәндә анда шунга күп аятлар аның турында килә, шулай бит. Син бит Аллаһтан яратасың һәм ничек син гынах кыласың? Син бит аны яратасың. Син бөтен гамәлләрне эшлисең Аллаһ ризалыгы өчен, шулай бит инде. Аллаһ риза булсын дип. Мин менә хәзер бу эшне эшләсәм, Аллаһ риза буламы минем белән? Ул дөрес буламы? Һәм менә шул фикерләр белән кеше һәр вакытта да яши, менә шул курку хиссе Аллаһ Тәгаләгә карата. Мин куркам аннан түгел. Әйеме, ул бик мәрхәмәтле Аллаһ Тәгалә. Мин аны мәрхәмәт сизәм. Менә бу аңа мин яратам һәм мин куркам аны ризалана алмаска. Нәрсә ул әйтер? Риза булыр микән минем гамәлемә? Менә шул курку халаты булырга тиеш. Әгәр дә менә шул мәхәббәт белән беренче урында мәхәббәт булса, без рухи кризисларны үтә алабыз. Менә әбиемә кайтам, аның һәр вакытта мәхәббәт бар иде. Һәм ул менә шул рухи кризисларын шулай Аллаһы Тәгаләгә таянып, тәвәккәл кылып, аннан ярдәм сорап, һәр вакытта да аны элемтәдә ул кризислардан чыга иде. Чөнки мәхәббәт ул бик көчле нәрсә. Бездә инде хәзер күбрәк инде менә шул теге мин Аллаһны яратам, ялгын салам. Мин Аллаһты яратам, намазларны калдырам. Аллаһны яратам, гынахлар кылам. Мин Аллаһны яратам, процентны кредит алам. Нинди ярату? Нинди ярату турында монда ни бара, сүз бара. Чөнки монда менә бу өмет белән мәхәббәт һәм курку хисләре юк. Кеше уйлый, Аллаһ Тәгалә бит рәхим итүче, шәфкатьле, мәрхәмәтле, гафу итер әле. Шулай бит. Шуңа күрә менә бу ике канат кирәк. Менә бу ике канат, теге баланс булыр өчен, менә бу безгә ике канат кирәк. Мин Аллаһты яратам, өмет белән яшим, шул вакытта мин куркам. Риза буламы ул минем процентка алган машинама? Дөрес буламы ул? Риза булмый, чөнки ул Коръәндә безгә әйтә, ярамый ди процент алырга. Риза буламы? Әгәр дә мин яулыгымны салсам. Юк, чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әмер бирә. Менә бу Коръән дигәндә дә, менә бу кешенең аңламавы, име. Менә мәсәлән, мин сиңа хәл итәм ди инде. Менә сиңа президент шалтырата, име, 15 минуттан.
трубканы ал. Менә син нишлисең менә шул 15 минут арасында менә 15 минуттан шалтырата. Синең дальнейший эшләрең нинди? Президенттан интервью алган кеше шуңа күрә мин очракка белмим дә инде. Син бит әзерләнәсең бит инде. Нәрсә эшләргә мөмкин кеше? Нәрсә өчен шалтырата ул миңа дип уйлый башлый, борчыла башлыйдыр инде. Әзерләнә, сөйләшергә әзерләнә. Вот. Тамагын кыра тавышы дөресрәк чыксын дип, сикереп торып баса. Вот аңлыйсыңмы? Шулайдыр инде. Ул әзерләнә башлый. Менә хәзер президент сиңа шалтырата, син трубканы аласың, әйме. Өйдә булсаң, теге бөтәсе куып чыгарасың урамга, өйдә тынычлык булсын. Миңа һәрбер президентның сүзе ишетергә кирәк дисең, шулай бит? Хәзер президент сөйли башлый. Нигә? Сиңа хәзер менә бер ярты ел эчендә сиңа менә шуны эш кушам. Менә бу Хозыр ТВны шулай итеп европейский урынга күтәрергә, әйме. Давай, бөтен көчләрне куеп, син нишли башлыйсың? Эшлисең. Көне-төне бөтен кешене куеп, президент әйткән указны үтисең. Әйеме? Менә шулай итеп Алла Субхану Тааля Коръәндә безгә фаразлар бирә. Әмер бирә, әйме? Безнең белән Аллаһ Тааля сөйләшә. Димәк, әгәр дә ул безгә берәр нинди әмер бирә икән, без аны шулай итеп әзерләнгән шикелле, президент белән сөйләшүгә әзерләнгән шикелле, без дә шулай итеп Туқта, минем белән бит Аллаһ Тааля сөйләшә. Димәк, мин аны аңлап, тыңлап, теге фикерләп, күңелгә кертеп, аның әмерен үтәр өчен бөтен эшләрне эшләп, әйме, теге сәбәпләр кылып, мин аның әмерен үтәргә тиеш дип, менә шулай Коръәнне ишетергә тиешбез без. Ләкин менә без укыйбыз Коръәнне, кемдер укымый да әлбәттә, анда да проблема, әйме. Коръәнне укыйбыз, аның әмерен ишетәбез. Ләкин үтәмибез. Үтәмибез, чөнки без аны ишетмибез. Без аны ишетергә дә теләмибез, без аны аңламыйбыз да. Нәрсә Аллаһ Тааля бездән тели. Шуңа күрә менә шул хәлгә без рухи кризиска шулай итеп әкренләп ирешеп барабыз. Хамида менә шул гыйлемне, шәригать гыйлемен без инде беренче урынга хәзер куймыйбыз. Шуңа күрә инде бездә менә шул кризислар барлыкка килә. Рухи кризисны яңа гына дингә килгән кешеләрдә еш күзәтергә туры килә. Мәсәлән, кеше шул хәтле канатланып дингә килә, намаз укый башлый, һәм бер ярты елдан арып китә. Һәм намазга да җиңел генә карый башлый, башкасында үтәми башлый. Менә бу очракта нишләргә? Бу бит инде ул бит гыйлем ала, дингә яңа гына килгән кеше гыйлемгә бигрәк тә сусаган була бит. Гыйлем ал дип кенә киңәш бирү җитәме? Бу эйфория дип атала инде. Теге кыз кеше иргә гашык булгач, мәхәббәт бит инде анда шундый хисләр белән, менә монда да шулай кеше дингә килгәчтен, ул менә шул хисләр белән яши башлый. Шуңа күрә монда нинди юл белән килде. Әгәр дә ул менә шул беренче юл белән килде икән, әйеме, теге җәһәннәмнән куркып, яки җәннәткә керер юлы белән кирде икән, карага икән, нинди юл белән ул кирде. Алар икесе дә кризисный. Барыбер ул менә шул эйфорияда яшәп, ул барыбер криз юлына таба бара. Әгәр дә инде ул менә шул Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт белән, Аллаһ Тәгаләгә күңелгә мәхәббәт тудырыш иң башта ул үзен танырга тиеш, кем мин, нәрсә мин, ни өчен бу дөньяга килдем, минем бу дөньядагы предназначением нинди. Аннары инде ул Аллаһты таный башлый. Әгәр дә инде мәсәлән, безнең менә мәсәлән мәдрәсәләрдә, бөтен уку йортларында Аллаһ Тәгалә белән безне таныштырмыйлар. Мәсәлән, ислам нигезләр, иман нигез, әлбәттә алар барысы да кирәк, ләкин иң башта менә кеше килде икән, менә ул килде гыйлем алырга, намаз укырга, өйрәнергә, име? Без иң башта Аллаһ Тәгаләне таныштырга тиешбез. Кем ул? Кем синең Раббың? Biz аны көн сайын намазда укып, Әлхәмдүлилләһи Раббил Аламин. Ләкин 5 ел буе укыган хатын-кызлар нәрсә икәнен, ул аятның мәгънәсен дә белмиләр. Кем ул Раббил Аламин? Кем ул синең Раббың? Сине ашатучы, эшертүче, киендерүче, караучы, тәрбияләүче. Менә синең Раббың кем? Син аның турында нәрсә беләсең Раббың турында? Ну, Аллаһ инде менә мин яраткан, тагы нәрсә беләсең? Кем ул? Менә мәсәлән, мәктәпкә бала килә икән, әйме? Башта әйтәбез. Менә бу кызым, Милуша Агзамовна инде, әйме?
Вот. Ол синең кутышың. Бала беренче көннәрдә менә булай иттереп утыра. Аның курку хисләре бик көчле, чөнки ул антурда бер нәрсә белми. Шул вакытта теге Миша Агзамовна инде әйтә, теге Айсылу, ардыңмы әллә? Җалайтып, кулларың аргандыр. Айсылу әниң әле соңрак килә. Менә минем монда сиңа печеньем бар, ашамассың микән дип. Бу Айсылуның нишли? Укытышына карата ниндидер нәрсә Җылы хисләре. хисләр туа башлый. Чөнки ул аны турында белә. Ул минем укытышым шунда яратучы, мәрхәмәтле, шәфкатьле, яме. Һәм ул инде икенче көнгә мәктәпкә дәртләнеп йөгереп бара. Менә монда да шулай. Без Аллаһы Тәгаләгә намазларыбыз шулай дәртләнеп, ләззәтләнеп укыр өчен без Аллаһы Тәгаләне танырга тиешбез. Кем ул? Шуңа күрә иң башта килде икән кеше намаз укырга. Әлбәттә, аның башта шул хисләре була, ул хисләр белән яши. Аннары соң алар аның әкренләп сүрелә башлый. Чөнки ул Аллаһы Тәгаләне танымады, аны белми. Кем ул? Кемгә ул гыйбадәт кыла көн саен 5 тапкыр? Кем өчен яши ул? Кемнең ризалыгын ала ул? Шуңа күрә иң башта менә танытырга кирәк кешене, Алла үзенең Аллаһ Тәгалә, менә ул Аллаһ Тәгалә дип. Шуңа күрә без теге мин үземнең курсларымда да балалар белән бәйле курслар, лагерьларда да без башта менә шул Аллаһ Тәгалә турында исемнәрен аңлатабыз инде. Менә алар мисал өчен урамга чыгалар, урамга чыккач да, ой, субхана Аллаһ Тәгалә инде көчле каралы, нинди зур агач. Каран, алар әйтмиләр, моны Аллаһ бар итте дип. Алар Аллаһ Тәгаләне таныйлар һәм әйтәләр, каралы Аллаһ нинди көчле. Каралы Аллаһны Разак, ашатучы, безгә бүген шундый күп ризык бирделәр. Каралы Аллаһның рәхмәтен, җыгылдым да аягымны сындырмадым. Менә алар һәрбер җирдә Аллаһны танып яшиләр. Һәм менә без дә шулай танып яшәсәк, әлбәттә безнең менә шул омтылышыбыз Аллаһка карата көчлерәк булачак. Иншалла. Миләүшә апа, тамашачыларга һәм бәлки менә бүгенге көндә рухи төшенкелекне кичерүче кешеләргә нәрсә киңәш итәр идегез? Иң башта инде мин киңәш итәр идем, ул менә теге авырлыкны, менә шул вакытны син бит кичерәсең, шул рухи төшенчелекне, аны кемгәдер сөйләргә кирәк. Якын кешегә, менә мәсәлән, элек абыстайларга сөйләгәннәр, инде имамнарга барып сөйләгәннәр. Хәзер инде теге поддержка бар инде, там ислам гыйлеме алган психологка барырга була. Әлбәттә, фақат әгәр дә дини гыйлеме бар икән. Вот. Аңа сөйләргә мөмкин. Башта аңа үзенә аңларга кирәк, нәрсә аның белән хәзер нәрсә кичерә икән? Нәрсә кичерә. Чөнки ул вакытны кешегә бик авыр аңларга. Менә инде шул әкренләп шул ярдәм аркылы, әлбәттә, аның практикалар бирә инде шул кеше, ничек шул хәлдән чыгарга икән аңлатып, чөнки бәлки аны эмоциональ кризис белән дә бәйледер ул вакытны. Например, ул бала тапты, ул бит инде хәзер депрессиягә китәргә мөмкин ул вакытны. Һәм аңа менә бу рухи төшенчелек тә килә, шуңа бәйләнеп инде. Бала тапты, үзе генә ярдәм кешесе юк, намазларын калдыра башлый, Аллаһ Тәгалә белән ялыкта ерагая башлый, чөнки аңар бик авыр, физик яктан авыр, эмоциональ яктан авыр. Менә аңар ярдәм кирәк. Шуңа күрә ярдәм сорарга бер кашын онытмагыз һәм курыкмагыз. Ярдәм һәр вакытта да бар. Димәк, сорарга, сөйләргә һәм качмаска бу хәлдән. Качмаска. Шул вакытны менә иң беренче практиканы әйтер идем. Утырып, намазлыкларыбызны җәеп, ничек кенә авыр булмасын, менә хәл юк инде, арган, талган инде, менә чыннан да менә шул теге дөньяның авырлыгы инде синең исеңдә дип әйтәбез инде, теге син сизәсең инде, мин үтә алмыйм бу авырлыкны, сынауларны, барыбер шул авыр булса намазлыгыңны җәй, тәһарәтеңне ал һәм җылы Аллаһ Тәгаләгә сөйлә. Чөнки менә бу хәлне Аллаһ бар итте. Ул хисләреңне синең Аллаһ Тәгалә генә белә. Нәрсә кичерәсең, нәрсә син бу вакытта сизәсең, бер кеше аңлый алмый синең нәрсә нигә нәрсә кичергән. Аңа сөйлә, җылы сөйлә. Һәм менә минем кызлар ул практиканы ясагач, теге мин әйтә идем, шуны эшләгез дип, алар әйтәләр, шул вакытны менә утырып җыладым да, Аллаһ Тәгаләдән сорадым да, сөйләдем, бөтен нәрсә сөйләдем. Ачуларымны сөйләдем ди, булган хисләремне сөйләдем, ардым дип әйтәм ди. Ардым, талдым дип әйтәм ди. Шул вакытны ире тыңлап торган икән. Менә ул Аллаһ та сөйләде, монда Аллаһ Тәгалә аңа инде менә үзенең ярдәмен җибәрде. Моны ире
аны аңламаганда иреш аңар авыр булган, ул чөнки аны әйтә торган булмаган, аны аңлата торган булмаган. Хатын-кыз шулай бит инде. Хисләрен сөйли белми бит инде. Һәм ире әйтә икән: "Син, мин белмәдем бит сиңа шуны хәтле авыр икәнеңде." И шуннан бирле инде менә шул ярдәм итеп инде үзе ярдәм иткән шул теге физик яктан ярдәм иткәнгә күбрәк шул психология яктан физик яктан ярдәм кирәк булып, шул хәлдән әкренләп чыккан. Вот. Шуңа күрә иң менә Аллаһ Тәгаләдән сорасаң, ялварып менә сөйләсәң үзеңнең хисләреңне, Аллаһ Тәгалә кешеләрен дә җибәрә. Миләүшә, Аллаһның рәхмәте яусын сезгә, безгә килгәнегез өчен, шушындай төпле белемнәрегез белән бүлешкәнегез өчен. Әлеге тапшыру һәр кемгә дә файдалы булгандыр дип өметләнеп калам. Тагын бер кат рәхмәт. Киләсе очрашларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән киләсе очрашларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.